Assalamu alaikum, hayırlı, hürmetli cemaat, hayırlı gün. Rüstem Hazret, hürmetli Prezidium a'zaları, Borazga da Respublikası Başkası Kazan'dan көп selamlar getirdim. Мен өзім Ғалымжан Ибраһим исеміндегі Тіл, Әдәбият һәм сәнгать институтында эшлим. Һәм безнең институт галимнәре дә шул сәбәптән әлеге мәсьәләләр белән гаять кызыксыналар. Һәм күп санлы галимнәр дә минем аша сезгә үзләренең сәламнарын җиткерделәр. Минем чыгышым татар әдәбиятында dini ahlaki kıymetler çağılışlı дип атала. Һәм мин үзебезнең хәзерге татар драматургиясенә караган берничә әсәр мисалында әлеге темага караган сорауларны ачыкларга телим. Экранда үземнең чыгышымның рус телендәге варианты. Әдәбият төшенчәсе үзе ул гарәп телендә әдәп дигән сүзнең мәгънәдәш булып, нәфис әдәбият, әдәплелек, тәрбиялелек белән бәйле сифатлар җыелмасын аңлата. Борынгы бабаларыбыз 9-10 гасырлар чигендә ислам динен кабул иткәч, язучыларыбыз кеше тормышын ислам кануннарына таянып, уртак фәлсәфи һәм эстетик принципларда сүрәтгә башлыйлар. Алар исә кешенең дөньяга килгәннән алып үлеменә кадәрге яшәешен билгеләүче сифатлар буларак калкытып куела. Кешене кеше итеп саклый торган кыйммәтләрне, аны җәмгыятьтә һәм кешеләрдә мөнәсәбәтләрдә үз тотышын билгеләп торган сифатларны без әхлак төшенчәсе белән аңлатабыз. Коръәндә аеруча киң һәм күп тапкырлар чагылыш тапкан әлеге сифатлар арасында без әдәплелек, сабырлык, ата-анага хөрмәт, гаделлек, юмартлык, ялган һәм гайбәт сөйләмәү, гыйлемгә омтылу һәм башкаларны аерып күрсәтәбез. Кыйммәтләр матди һәм рухи төрләргә бүленеп, без бу чыгышыбызда әхлакый кыйммәтләр турында сүз алып барабыз. Изге Коръән кеше күңелендәге иң матур сифатларны үстерүгә, байытуга юнәлтелгән. Әлеге Коръәнне тәрҗемәсендә Рабит Батулла булай дип яза: Коръән ул дөрес яшәр өчен кагыйдәләр китабы, ул ана канун, кешелекнең төп законы. Коръән ул гадел яшәү усулы, тормыш итү рәвеше. Коръән ул гүзәл әхлакка, пакьлыкка, сафлыкка өндәүче. İslamda bir яктан кешеләрнең өчен матур гамәлләре якланса, икенче яктан начарлыкны тәнкыйтьләү аша дөрес юлга өндәү дә ачык чагылыш таба. Татар әдәбиятының күп гасырлык тарихы ислам тәгълиматы белән сугарылган. Совет чорына кадәрге әдәбиятыбыз исә үзара тыгыз бәйләнгән өч юнәлештә үсеп үзгәреп яши. Аның берсе дини әхлакый, икенчесе суфи әдәбият һәм өченчесе дөньяви әдәбият. Максатлары, иҗат принциплардан аерылсалар да, аларның уртак нигезе ул Коръәнгә таяну. Асылында исә Аллаһның барлыгы һәм берлеге, ягъни әт-тәүхид фәлсәфәсе тора. Күп санлы әсәрләрдә Аллаһ Тәгаләне ярату, аның илчесе Мөхәммәд пәйгамбәрне саллаллаһу алейһи ва сәлләмне танып белеп киң урын ала. Болгарча әдиби Кул Галидән алып, 28 башында яңарыш чорына кадәр күп санлы әдипләребез Коръән образлары, тема мотивлары иҗатларында киң чагылыш таба. Билгеле инде, шул үзгәрешләренә бәйле әдәбиятның эчтәлеге дә үзгәрә. Әгәр 19-нчы ел урталарына кадәр әдипләр мөселманлык идеясын алга куйсалар, 19-20 гасырлар чигендә милләт төшенчәсе алга чыга. Совет чорында партия идеологиясе әдәбияттагы дини мотивларны, образларны, шулай ук шәрик белән бәйләнешләрне юкка чыгарырга омтыла. Һәм әйтергә кирәк, күп нәрсәгә ирешә. Бу елларда Аллаһның һәм изге китапны инкар иткән фикерләр урын алган әсәрләр дә күпләп языла. Бу очракта инде Гариф Гобайның Коръән серләре дигән китабын искәртүдә җитеп торады. Әмма татар әдәбияты әхлакый кыйммәтләр сакланышына һәрвакыт игътибарлы була. Шуңа да иң яхшы, чыннарында без бүген классик дип атап торган әсәрләребездә халыкчан әхлакый төшенчәләр белән бергә Коръән яклаган идеяләр дә урын ала. 20-нче гасыр ахырында, инде якындагы бүгенгебездә җәмгыятьнең дингә йөз белән борылуы, кеше яшәешендә дини һәм рухи кыйммәтләрнең әһәмияте калкытып куюга китерә. Соң сәнгатендә ул тулы чагылыш таба. Bir яктан дини эштәлек белән сугарылган әсәрләребез кирәкте, һәм әдәбият тарихын без хәзер инде тулылыгында актапарсыз өйрәнә башладык. Икенче яктан әдипләр үткән һәм бүгенгенең мөһим мәсьәләләрен, кеше яшәешенең төрле якларын, ислам диненең әхлакый кыйммәтләренә нисбәтле чагылдыруга киләләр. Шуның өстенә өченчедән рухани әдәбиятыбыз да ныклап аякка басып үсеп килгәнлеген күрәбез.
Хәзерге әдәбиятка мөрәҗәгать ити. Әдәбиятның үзәгендә кеше, аның шәхесе тора. 20 баш әдәбиятының иң матур традицияләрен дәвам итеп, хәзерге драматургиядә дә инсан язмышы, милләт язмышы белән аерылгысы рәвештә сурәтләнә. Илдар Юзеевның «Ак калфага төшерелгән кулдан» әсәрендә без авторның үзе халык драмасы дип атый. Вакыйгалар нәкъ шуңа нигезләнә дә. Автор телевизион күпердә барган фикер авышының үзәгендә татар халкы язмышы, аның бүгенге һәм киләчәген сурәтли. Ул тел, гореф-гадәтләр, традицияләр, яшәү рәвеше сакланышы белән бәйле. Шуңа да әлеге әсәрдәге авторларның геройларның бирелешендә вакыйгаларда ак һәм яшел төсләр өстенлек итә. Милләтебез үзенең хезмәткә мөнәсәбәтле, ярдәмчеллеге, өлкәннәргә хөрмәте белән башка халыкларның ихтирамын яулады. Гүзәл милли бәйрәмебез Сабантуйда үткәрелә торган ат чабышында иң арттан килгән, хәлсезләнгән атның муенына ак сөлге салу да шуның бер күренеше. Әсәр геройы Сафия Нурхан булай ди: артта калган, читкә кагылган, кимсетелгән, үзен рәнҗетелгән дип хис иткән бичарага илтифат күрсәтү милләтебезнең асыл сыйфаты. Без барыбыз да, бәлки сез дә читкә кагылганнар, рәнҗетелгәннәр. Халкыбызның күпчелек өлеше үз туфрагында яшәми. Алар Сабантуйдагы сабыштан хәлсезләнеп егылып калган атлар кебек. Әгәр халкыбыз артта калган атларның муенына ак сөлге бәйләп кисән югалтса, милләт буларак та яшәүдән туктаячак. Әнә шул рәвешле милләт яшәеше, милли сыйфатлар сакланыш белән бәйләп карала. Фикер алышлар катнашучыларның һәрберсе диярлек үзгәрешне кәсылтау итеп, гореф-гадәтләребезнең бозылуына үкенүен белдерә. Кылгага ак сөлге урынына хәмер шешәсе бәйләү, көрәш батырына бүләккә, кәкә урынына дуңгыз бирүләре турындагы хәбәр бәлки бында бераз арттыру булса да, авторның кирән борчылуын, укучы тамашачы игътибарын шуларга юнәлтүен аңлау кыен түгел. Милләт язмышына бәйле әдәбият калкытылган мәсьәләләр арасында җәмгыятьнең гаделлеге аерым игътибарга лаек. Белгәнебезчә, гаделлек мөселман мәдәниятында иң мөһим төшенчәләрнең берсе. Зөлфәт Хакимның телсез күпке драмасында күп төрле җитди мәсьәләләр арасында гаделлек төшенчәсе әхлакый кыйммәт буларак кешенең асылын билгеләүче җитди сыйфат итеп күтәрелә. Әлеге әсәрдә НКВД офицеры, системаның турылыклы сакчысы Зимин белән бәйле вакыйгалар үзгә бер катлам тәшкил итә. Аның йөзендә без тоталитар җәмгыятьнең кешелексез асылы белән очрашабыз. Үз теләгенә әлеге кеше я юмалап, я алдап, я куркытып ирешергә өйрәнгән. Шуңа да ул Зариф белән Зияддинның бер-берсен яклап, саклап ишетүләрен аңламый. Ике татар егетенең туган җир, халык, аның җыр моңына бәйле якынаюына, дуслашуына бу система каршы тора алмый. Ә инде тормыш юлында күп төрле зулым күргән Зариф әсәрдә олы гуманист булып калка. Коръәндәге 16-нчы сүрәдә җәза бирсәгез, үзегезгә бирелгән җәза микъдарында гына җәзалагыз, ләкин сабыр итсәгез, һичшиксез файдага булыр диелә. Җаны тәне белән явызлыкка каршы торучы Зариф картта күңелендә үзен кайгы-хәсрәткә дучраткан кешегә ачу нәфрәт сакламый. Ул аны беренче чиратта гафу итә. Коръәндә Имран сүрәсендә мондый юллар бар. Аллаһ юлында һәлак булганнарны син үлдегә хисаплама. Киресенчә, алар тиридер һәм Раббы янында ризыклыдыр. Тормыштагы иң изге эшләрнең берсе милләт язмышын кайгыртып яшәү, уяу булып, уйланып, үткәннәрдән сабак алып гомер кичерү. Рукайя Зәдулланың үлеп яратты драмасы шуның бер мисалы. Драматург абыйлары Габдулла һәм Губайдулла Бубилар ярдәмендә кызлар мәктәбе оештырып, аның мөдире булган, үзәк Россия мөселманнарының диния нәзарәте тарихында беренче хатын-кыз кази булган Мөхлисә Буби шәхесенә мөрәҗәгать итә. Һәм ишеткәнебезчә, Айдар дустыбызда нәкъ Мөхлисә Бубиның 20 башы татар тормышындагы милли яңарышындагы урыны турында бүген бик тәфсилле сөйләп алды. Зәйдулла иманлы кешенең һәр төрле сынаулар каршында, хәтта күзенә үлем караганда да сынмый калуын күрсәтә алган. Пьесада ул беренче чиратта рухи азатлыгын югары бәяләгән, чын кеше булып ачыла, иманлы булуы, Коръән кушканча яшәү белән көчле ул Мөхлисә Буби. Аның рухи ныклыгының чыганагы яратуда. Аллаһ Тәгаләне, әти-янисен, туганнарын, милләтен, кешеләрне, тормышны яратуда.
Мин дөньяны үлеп яраттым ди Мөхлис Абуби. Һәм аның әлеге эш гамәлләре дә шушынга нигез булып тора. Әсәр ахырында киләчәк буыннарга да васыят булырлык сүзләр әйтә. Безнең гаиләбез татар булуда, мөселман булуда, алар безнең белемле, зыялы булуыбызны теләми. Белемле кеше бит ул үз кадерен белә. Үз кадерен белгән кеше, белемле кеше бер кайчан да кол булмый. Коръән яклаган мөһим кыйммәтләрнең берсе кешенең гомумән ирекле булуы. Шуны белән бергә дин ирегенә мөмкинлек бирелү. Бәкара сүрәсендә әйтелгәнчә, диндә ирексезләү юк. Ышану һәм Аллаһка баш ию бары тик ихластан, чын күңелдән булганда гына кыйммәтле. Кешенең иреге яклау аша иманы нык һәм чын була. Әлеге гая җитди мәсьәлә татар халкының фаҗигале язмышын буеннан-буена иңләп үтә. Күп саны документларда халкыбызның бер өлешен эшләп, мәҗбүриләп чукындыру мисаллары сакланып калганлыгын беләбез. Иманга килүнең үзенчәлек үрнәге Туфа Миңнуллинның Мулла драмасында чагылыш таба. Вакыйгалар барышында автор авылның асылын югалту сәбәпләрен ача. Берсе кешеләрнең ата-бабадан килгән гореф-гадәттән чикләшүе, үзара таләпчәнлекнең бер-бер өчен җаваплы булуның югалуын күрсәтүдә ди ул. Драматург төзегән дөнья моделенең аңлауда үзәккә чыгарылган бинар, ягъни капма-каршы оппозиция ул иман һәм имансызлык белән бәйле. Авылның әлеге аяныш хәлдән котылу юлы булып кешенең иманга килүе, Аллаһка Тәгалә каршына басуы тора. Әсәрнең төп герое Әсфәндиярның түбәндәге уйлары автор позициясе буларак төп идеяны чагылдыра һәм укучы тамашачыга да мөрәҗәгать булып яңгырый. Аллам Әдәм балаларын рәхмәтеннән ташлама, күгәргән күңелләрен чистар, адашкан җаннарга туры юл күрсәт, иманын югалтканнарга иманын табарга ярдәм ит, күңелләренә михрибан, мәрхәмәт иңдер, кылган гөнаһларын ярлыкка, уй фикерләрен, кыласы ниятләрен изге ит. Я Аллам, я Худа. Кеше шәхесе иң зур кыйммәт булган кебек, гаепсез кешене үтерү иң зур гөнаһларның берсе. Андый кеше бу дөньяда да мәңгелектә дә җаннат тынычлык таба алмый. Яшәү һәм үлем фәлсәфәсенең төрле чагылуына күп санлы мисаллар китерә алыр иде. Безнең игътибар үзәгендә Юнус Сафиуллинның Йөзек һәм Ханҗар трагедиясе. Драматург Чечен сугышы вакыйгаларының кайтаваз буларак Татарстан җиренә килеп, кеше язмышларына гая зур йогынты ясавын сүрәтли. Беренче күренешләрдә үк чеченнәрдә пленда булып, аннан психикалары бозылып кайткан Ленар һәм Рәсимнең тотнаксызлыгы, эленә тирәдәгеләр белән уртак тел таба алмавы күрсәтелә. Шуның интригасы тудырыла. Бер яктан егетләр белән эленә тирәдәгеләр арасында, икенче яктан Россия армиясендә командир приказы үтәп чечен авылларын җимергән, кулларына корал тотып каршылык күрсәтүчеләргә генә түгел, бәлки хатын-кыз һәм бала-чагаларга каршы да танык белән барган Ленар һәм Рәсим белән йорт җирләрен, сөйгәннәрен югалтып, туган иленнән качып китәргә мәҗбүр булган Хания һәм Разия кебекләр арасында конфликт оеша. Буларга каршы өченче каршылык килеп бәйләнә. Төп геройлар күңелендә барган ул рухи көрәш. Авторны аеруча Ленар белән Рәсимнең җан бәргәләнүләре, тыныч тормышта үзләренә урын таба алмаулары борчый. Күп төрле сәбәпләр арасында берсе алгы планга чыгарып сүрәтләнә. Егетләрнең Чечен җирендә гөнаһсыз кешеләрне үтерүе ул. Ленар исемле герой моннан котыла алмый. Ул яшәү мәгънәсен югалта һәм аның ахырда гомере дә өзелә. Әнә шул рәвешле татар әдәбиятының иң матур традицияләрен таянган хәлдә, хәзерге сәхнә әдәбиятында, драматургиядә дә Коръән әкъдимәте белән бәйле караш фикерләр, әхлакый кыйммәтләр киң чагылыш таба. Рухи яшәешнең нигезен билгеләүче сифатлар буларак, алар пьесаларның төп идея эчтәлеген ачуга, автор фикерен укучы, тамашачыга җиткерүгә хезмәт итәләр. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.